Камал театрында күренекле татар язучысы Мәхмүд Галәү романнары буенча сәхнәләштерелгән «Булганчык еллар» мөхаҗирләр спектаклен әдәбият, сәнгать әһелләренә журналистларга тәкъдим иттеләр. Казан тамашачысы премьераны 4, 5, 6 ноябрь көннәрендә карый алачак. Премьера белән беренчеләрдән булып Искәндәр Гыймалдинов та танышып кайтты. Мәхмүд Галәүнең төп әсәре «Канлы тамгалар» дип аталган 4 кисәктән торырга тиешле эпопея. Спектакльдә Камал театрының барлык актерлык составы диярлек, шулай ук Казан театр училищесының 2нче курс укучылары да катнаша. Безнең театрда барыбер шундый күләмле зур спектакльләр сирәк чыга. Менә бар Зәңгәршәл, бар безнең Миркәй Айслу. Монда чөнки бөтен труппа диярлек катнаша, бөтен Галәскәр Камал театрының труппасы катнаша диярлек була. Яшьләр дә бар. Бигрәк тә менә минемчә яшьләр белән танышу булачак. Әсәрнең беренче кисәге «Ил тыныч чакта» дип исемләнгән. Хәзер ул «Булганчык еллар» дип атала. Әсәрдә 1877 елгы ачлыкка бәйләнешле вакыйгалар сурәтләнә. Икенчесенең исеме «Ил өрекендә». Биредә 1897 елда Россиядә халык санын алуга мөнәсәбәтле хәлләр гәүдәләндерелә. Өченче кисәктә 1904 елгы Рус-Япон сугышы чоры сурәтләнеп, Собак дип аталырга тиеш була. 4нче кисәген өермәләр дип атау күздә тотыла. Анда 1917 елгы февраль һәм октябрь революцияләре вакыйгалары күрсәтелергә тиеш була. Күрәбез татар халкының 40 еллык образлы тарихын иченә алган катлаулы әсәр. Аның беренче, икенче кисәкләре язылып тәмамланган. Кайбер мәгълүматлар буенча калганнары да каралмада язылган. Әмма 1937 елда автор кулга алынгач, алар эзсез югалган. Менә романнарына килгәндә булганчык еллар һәм мөхаҗирләр, ул безнең кайбер әдәбият белгечләренең фикеренә караганда 20нче гасырның иң бийек татар романнары арасына керә һәм хәтта иң биеге дип әйтүчеләр бар. Дөньяда ни генә булмасын, кеше бәхетле булырга тели. Ә нәрсә ул бәхет? Шатлык, муллык, мәхәббәт, өмет, ышаныч. Бу сорауга җавап табу бик авыр. Ә кайчагында мөмкин дә түгел. Чыннан да бу бөтен нәрсәне үз иченә алган төшенчәнең төгәл билгеләмәсе юк. Ә аның турында үз сорауларына җавап эзләүче кеше бар. Искәндәр Гыймалдинов, Иван Худиков, Татарстан яулыклары.